Исәнмесез турдан тура эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова. 50 минутлык әңгәмә барышында көнүзәк мәсьәләләрне барладылар. Я не буду комментировать там степень, кто больше виноват и почему это произошло. Это прежде всего наша вина в любом случае. Татарстан президенты Мәскәү журналистына нинди темалар хакында сөйләде? Бу хакта Радик Гыймаев күзәтүендә. Татарстанда 350 меңгә якын кеше коронавирустан вакцина ясаткан. Күп кенә кеше инде бакчаларда ял итә. Казанга теләмиләр килергә һәм аларны сакларга кирәк. Прививканы тагын кая ясатып була? Республикада күмәк иммунитет кайчан булдырылачак? Бу хакта Алия Хәйретдинова. Кешеләргә ташланмасыннар дисәң. Зур этләрне, агрессив этләрне без шәһәргә җибәрмибез. Казан зоо үзәгендә хуҗасыз этләр өчен нинди шартлар булдырылуын Индилә Хөсәенова күреп кайтты. Соңгы звонок, соңгы дәрес. Җиде ел бик тиз үтте. 65 суворовчы бүген уку йортын нинди хис кичерешләр белән тәмамлый. Рания Абдрахманова күреп кайтты. Утлы корал бирүне катгыйлату халыкның иминлеген тәэмин итү Казандагы 175-нче гимназиядә килеп чыккан фаҗига буенча Татарстан президентының фикерләре. Рөстәм Миңнеханов булар хакында Мәскәүдә Тина Канделакига зур интервьюсы вакытында сөйләде. 50 минутлык әңгәмә барышында яңгыраган кайбер фикерләр Радик Гыймаев күзәтүендә. Сегодня у нас в гостях президент Татарстана Рустам Нургалиевич Миңнеханов. Бу очрашу Казанның 175-нче гимназиясендәге фаҗиганы искә алудан башланды. Мондый хәл кабатланмасын өчен нинди чаралар күреп, нинди нәтиҗә ясарга кирәк? Вопрос не в причинах, вопрос в том, что это у нас произошло. И, конечно, нам в этом надо разобраться. Это прежде всего наша вина, в любом случае вина власти, что мы этого допустили. Я это принимаю и в свой адрес. Мәктәпләр иминлеген көчәйтеп кенә хәлдән чыгып булмый ди президент. Әлеге уку йортында иминлек системасы да төзек булган, хезмәткәрләре дә югалып калмый. В школе тревожная кнопка работала? Работала. Значит, через 4 минуты, значит, Национальная гвардия приехала. Сколько нужно скорых машин приехали, все это есть. Вахтер, непрофессиональный, женщина. Она вела себя лучше, чем любой там, может быть, мужчина, да, не испугалась там, и сигнал дала, и кричала, и все, да. В школе, значит, основная масса классов, практически все, значит, были оповещены и закрылись. Интернетка игътибарны арттырып, балаларның күз уңыннан ычкындырмаска кирәк дип саный Рөстәм Миңнеханов. Человек с ружьем, он может не в школу, в садик пойти, в больницу может пойти. Лучше всего в торговый центр может прийти. Давайте мы посмотрим, почему это случилось. Почему? Первое. Значит, мы все-таки упускаем вопрос воспитания. Мы это говорили, но есть школа, есть семья, и есть интернет. Наверное, все-таки, как бы этого не было, интернет – это очень хорошо, позитивно, но если фильтра не будет, тем более для детей, и все это будет как бы доступно для подрастающего поколения, как а сегодня. что можем регулировать? Вот смотрите, казанский стрелок, он, будущий убийца, играл в игры-шутеры. Мы должны поставить фильтр. Вот нравится кому-то, не нравится. Но как, это Рустам Нургалиевич? Вот как фильтры поставить? То есть, условно, до 18 лет не разрешаем играть? Для этого есть специальные наши службы, они должны подумать, как это сделать. Мәктәп белән бергә ата-аналар да тәрбияне арттырырга тиеш. Әлегә уку йортлары белем сыйфатын ныгыту, балаларны арттыру, олимпиадаларда җиңүне өстен куя. Самое главное, я вам еще не сказал, роль семьи. Роль воспитания традиций, обычаев, уважения. Оно перетекает и в школу. Вы помните статус учителя? Как родители считались с учителями? А сегодня любой ребенок может снять учителя, значит, там, обвинить его. Ну, я думаю, что если мы как-то вот эту грань не отрегулируем, вообще ребенок в первую очередь воспитывается в семье. Значит, родители несут персональную ответственность за своих детей. Республика җитәкчелеге утлы корал бирүне һәм медицина тикшерүләрен көчәйтүне катгыйлатуга кагылышлы тәкъдимнәре белән федераль дәрәҗәгә чыгарга ниятли. Мог купить ружье, 19 лет. Он по закону все купил.
Купил массу патронов там в 2-3 магазинах. Он купил только пули и картечь. Это нормально? Он в армии не служил. Он никаких испытательных сроков в охотничьем обществе не проходил. Он когда оружие, патроны покупал, кто-то должен был спросить: вы куда? На войну готовитесь? Тина Канделаки туристларны жәлеп итеп торган Казанда иминлек чараларының никадәр көчәйтелгән булуы белән дә кызыксынды. Могу официально заверить. Система безопасности в республике, она очень высокая, и мы это неоднократно подтверждали, проведя разного рода и российские, и международные мероприятия. От универсиады до Олимпиады. Да. Спасибо вам большое. Радио Гыймаев, Яңа Гасыр каналы, Мәскәү. Хәзер башка яңалыкларга. Яшел Үзән районы Васильева бистәсендә 12 яшьлек малай суга батып үлгән. Хәзер прокуратура бу очрак буенча тикшерү алып бара. Водолазлар баланың үле гәүдәсен Сумка елгасыннан 3 метр тирәнлектән алып чыга. Ул кыйнырга җыенмаган, бары тик текә яр буенда тизлекне югалтып суга егылып төшә. Хәзер тикшерү органнары әлеге сулыкның кем балансында булуын, ни өчен куркынычсызлык чаралары күрелмәгән һәм ул вакытта малайның әти-әнисе кайда булуын ачыклый. Подросток находился без присмотра родителей. Яшүсмер янында әти-әнисе булмый, алар ике малай елга буена уйнарга дип килгәннәр. Берсенең кесәсеннән вак акчасы куелган, ул шуны җыя башлый. Бу тирәдә ярны ныгыту өчен бик текә итеп плитәләр куелган. Бер өлеше суга үкереп тора. Бала иелә һәм елгага егылып төшә. Кызганычка каршы йөзә белмәгән, баткан. Яршалыда исә 5-нче каттан егылып төшкән 6 яшьлек сабый реанимациядә кала. Хәзер ул Кама балалар медицина үзәгендә. Табиблар аның хәле тутырклы ди. Аздан гына фаҗигага әйләнми калган очрак кичә кич белән шәһәрнең Сидоровка бистәсендә килеп чыга. Малай тәрәзәгә куелган сетка челтәргә тотынган була һәм егылып төшә. Хәзер тикшерү бара. Апрель ахырында шундый ук хәл Казанда теркәлгән иде. Ул чакта 5-нче каттан 3 яшьлек бала егылып төшеп үлде. Җинаять эше кузгаттылар. Тикшерү дәвам итә. Татарстанда кафе-рестораннарга бүгеннән иртәнге 6-га кадәр эшләргә рөхсәт иттеләр, әмма бер шарты бар. Аларның хезмәткәрләре коронавирустан вакцина ясаткан булырга тиеш. Моннан тыш оешмаларда хезмәткәрләр перчатка кимәсә дә ярый, тән температурасын көнгә берничә тапкыр тикшермәячәкләр. Гыйбадәтханәләр урнашкан территорияләрдә кешеләргә битлексез йөрергә ярый, шулай ук районнары автобуслардагы пассажирлардан да аны таләп итмәячәкләр. Шифаханәләргә барыр алдыннан Роспотребнадзорга хәбәр итәргә кирәкми. Татарстан министрлар кабинеты карарындагы үзгәрешләргә бүген кул куелган. Татарстанга Спутник V вакцинасының яңа партиясе кайтты. Бүгенге Татарстанда 350 меңгә якын кеше прививка ясаткан инде. Күмәк иммунитет барлыкка килсен өчен әлеге санны белгечләр аз дип бәялим. Бу хакта бүген Любовь Авдонина хәбәр итте. Сәламәтлек саклау министрлыгы вәкилләре иртәгә вакцина ясар өчен бакчачылык ширкәтләренә чыгачак. Җәй башлана, су кыйну сезоны, балалар лагерьләре ачыла. Шушы шартларда эпидемиологик вазгыять турындагы соңгы яңалыкларны Алия Хайретдинова җиткерер. Ковидные госпитали, так и амбулаторное звено работают в стабильном режиме, осуществляя уже рутинную работу. Соңгы тәүлектә тагын 32 татарстанлы ковид йоктырган, 17-се хастаханәдә, иң күбе очрак Казан һәм Чаллыда. Республикада 350 меңгә якын кеше коронавирустан вакцина ясаткан, халыкның 19% дигән сүз. Әмма күмәк иммунитет булдыру өчен бу күләмне аз дип атыйлар. Бүген Татмедиа агентлыгы җитәкчесе Айдар Сәлимгәрәев тә прививканың икенчесен ясатты. Бүген икенче тапкыр миңа укол ясадылар. Хәлләр бик әйбәт кенә, рәхмәт. Үзем менә вакцина ясадым. Һәм коллегаларга бөтенесенә дә тәкъдим итәм вакытында укол ясарга. Республикада хәзер 153 вакцина ясау пункты эшли. Күчмә бригадалар Казанның шәһәр яны бистәләренә дә чыга. Бу атнада бакчачылык ширкәтләрен дә планга керткәннәр. Без көтәбез кешеләрне килү өчен шул берәр нинди локациягә, кая безгә әйтә район, что шунда кирәк килергә, без ашыгыш ярдәме машина белән киләбез. Һәм шул вакцинацияны ясыйбыз. Все 5 пляжей города Казани обследованы, и в 2 выявлены нестандартные пробы воды по бактериологическим показателям. Роспотребнадзор сулыкларның җәйгә әзерлеген тикшерә. Әлегә Лебяжье һәм Глубокое күлләрендә кыйнырга киңәш ителми. Татарстан буенча су кыйну сезонына 20 ял урыны булачак. Шуларның 5-се Казанда.
Заявление о выдаче санитарно-эпидемиологических заключений к нам не... Әлеге Роспотребнадзорга сулыкларда санитар тикшерүләр үткәрелде дигән мәгълүматлар килмәде. Без барлык хуҗалыкларга да аның кирәклеге турында күрсәтмәләр җибәрдек. Бу ныклы контрольдә тотыла. Ә менә балалар лагерьлары җәйге сезонга әзер. Алар Роспотребнадзорның уңай бәяләмәләрен алган. Әмма балалар ял учреждениеларына урнашуга тикшерүләр яңадан башланачак. Алия Хайретдинова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Ел башыннан хуҗасы ситләргә зорланып, казанлылардан 4000-гә якын гариза килгән. Республика буенча бу сан тагын да зуррак. Ләкин этләрнең барысы да тотып бетерә алмыйлар, кайсылары кача, кайбер районнарда аларны тапшырыр урыннар юк. Без бүгін республикадагы иң зур приют Казанның зооцентр оешмасына юл алдык. Этләр тотылганнан соң кая китерелә, кайсыларын урамга чыгарга ярамый. Аннан безнең эксклюзив репортаж. Татарстанда этләрнең кешеләргә ташлану очрагы көн кадагында торган мәсьәләләрнең берсе. Бүген без хуҗасыз дүрт аяклыларны тота торган шундый приютларның берсендә. Биредә аларның саны 500-дән артык, 100-дән артыгы үзләрен агрессив тота, аларны шәһәргә чыгарырга ярамый. Кайберләрен хәтта аерым вольерларда һәм бәйдә генә тоталар. Сюда нажимаем и производим выстрел. Бу таяк эчендә йоклата торган дару этләрне шулай тоталар. Приютка эләккәннән соң 2 атналык карантин. Аннары стерильләштереп, янәдән үзләре яшәгән урыннарга җибәрәләр, әгәр дә усал булмасалар. Бу этләрне кире кабат җыеп инде. Без үзебезгә монда приютка утырттык. Шуңа күрә бу җылдан зур этләрне, агрессив этләрне без шәһәргә җибәрмибез. Усаллары да бар, бер-берсе белән уртак тел таба алмый торганнары да. Аларны да иреккә җибәрмиләр. Шундый бер этне ашату һәм тәрбияләү өчен көненә 108 сум акча китә. Алар бер-берсе белән сугыша башласалар, без су белән аларны аерабыз. Көненә 20 этне стерильләштерәләр һәм колагына чип кигертәләр. Ләкин бу әле алар кешеләргә ташланмаячак дигән сүз түгел. Андыйлар буенча иң еш мөрәҗәгать Салават күпре, Восстание, Хади Такташ урамнарында яшәүчеләрдән килә. Когда у нее была стерилизация? Әлеге сары тамгалары буенча соңыннан этләрнең безгә кайчан килгәннәре, кайчан шәһәргә җибәрелгәннәре, кайчан вакцина һәм стерилизация ясаганлыгы турында белеп булачак. Барысын да шулай дәвалыйбыз һәм тамгалыйбыз. Приют 1400 ләп хайванны сыйдыра. Хәзер анда 500 эт. Быел приютка бюджеттан 21 миллион сум акча бүленгән. Приютның мөмкинлеген арттыру буенча планнары да бар. Урында без бу елны стационар эшләтеп, именно шул эшкә кертәсебез килә инде. Монда волонтерлар белән күп эшлиләр. Узган ел 700 этне хуҗалы иткәннәр. Инзилә Хөсәйнова, Ленар Хуҗаәхмәтов, Яңа Гасыр каналы. Җәй ахырына кадәр Казанда электр самокатларда йөрү кагыйдәләре әзерләнәчәк. Алар самокатлар өчен тизлек режимын, хәрәкәт итү юлын һәм саклау урыннарын булдыруны күздә тота. Кагыйдәләр расланган очракта аны республиканың барлык шәһәрләрендә куллана алачак. Бүген бу турыда Казан Кремлендә хәбәр иттеләр һәм әлеге мәсьәләне федераль дәрәҗәдә шишәргә кирәклеген ассызыкладылар. Аның менә пешеход бару скорости булырга тиеш, шәһәрдә инде ул тротуар буенча бара икән. Һәм инде площадкаларны әзерләү кирәк, самокатны кайда булса шунда ташлап калдыру булырга тиеш түгел. Һәрбер җирдә үзенең площадкасы булырга тиеш, шунда һәм самокат белән йөрергә мөмкинлек булачак, һәм инде шунда калдырырга мөмкинлек булачак. Бүген прокурорлар Роберт Мусинга 14 елда 9 ай гомуми режимдагы колония бирүләрен сорады. Татфонд банк идарәсенең элекке рәисе эшенә кагылышлы материалны Реальное время интернет газетасыннан укыгыз. Мәскәүнең Пушкин исемендәге рәсем сәнгате дәүләт музее белән мәдәният ара багланышлар һәм хезмәттәшлек. Бүген Рөстәм Минханов башкалада музей директоры Марина Лашак белән шул хакта сөйләште. 6 июньдә киң җәмәгатьчелек бөек рус шагыйренең туган көнен билгеләп үтәчәк. Президент музейның күргәзмә заллары, картиналар коллекциясе белән танышты. Биредә музеон дип аталган эстетик тәрбия үзәге урнашканында тәҗрибәле педагог остазлар балаларны дөньяви мәдәният белән таныштыра, рәсем сәнгатенә өйрәтә. Тиздән Мәскәүдә музей кварталы барлыкка киләчәк. Президент әлеге проектта кызыксындырды. Быелның март айында Татарстанлыларның электр энергиясе өчен 189 миллион сум бурычы булган. Хәзер әҗәт күләме бераз кимегән, тик Татэнергосбыт җәмгыяте җитәкчелеген башка мәсьәлә борчый. Бу бакчачылык ширкәтләре. Хезмәткәрләр сүзенә караганда, бакчачылар гомуми кулланыш урыннарында сарыф ителгән энергия өчен түләргә теләми. Бүген әлеге проблемалар хакында Татэнергосбытның директорлар советы утырышында сөйләштеләр. Ул премьер-министр Алексей Песошин рәислегендә уза. Гомумән алганда, быел Татарстанда электр энергиясын куллану узган елга караганда 2,5% арткан. Моны кышын көннәр салкын булу белән аңлаталар. Химиклар көне уңайыннан бүген Казан оргсинтезның иң яхшы хезмәткәрләрен бүләкләделәр. Тантана химиклар мәдәният сараенда узды. Республиканың химия сәнәгатен үстерүчеләр турында Гөлнә Сайфетдинова.
Сәхнәдә һәм залда иң яхшылар алар үз тормышларын химиядан башка күз алдына китерә алмый. Күркәм гадәт буенча Казан оргсинтезда хезмәт алдынгыларын зурлыйлар. Химиклар көненә бүләкләр тапшырыла. Татарстан президентының Таиф җәмгыятенең рәхмәт хатлары, фидакарь хезмәт өчен медале. Шулай ук бүген беренче хезмәткәргә Татарстанның атказанган химигы һәм Казан оргсинтезның атказанган хезмәткәр исемнәре бирелү билгеле булды. Казан оргсинтез һәр чак Татарстан икътисадының иң ышанычлы һәм тотрыклы предприятиеләрнең берсе булды. Аның хезмәткәрләре һәр чак киләчәккә ышаныч белән карады. Бу ышаныч сездә һәр вакыт булсын дип телим. Бәхет, иминлек һәм әлбәттә сәламәтлек. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Бәйрәм белән. Казан оргсинтез хезмәткәрләре өчен бай эчтәлекле концерт программасы әзерләнгән. Шәһәрнең хореография һәм вокаль иҗат төркемнәре чыгыш ясый. Хезмәттәшләрен химия гигантының үз эшчеләре дә котлый. Предприятие тарихында биредә 250 гаилә династиясе эшләгән. Аларның хезмәт стажын бергә кушсаң, 1000 елга тула. Гөлназ Сайфетдинова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Бүген Галимҗан Ибраһимов исемендәге институт галимнәре Идел, Урал төбәкләрендә яшәүче милләттәшләребезнең рухи мирасын өйрәнү турындагы яңа басмаларын тәкъдим итте. Алар 9 китап чыгарган, мәгълүматны фәнни экспедицияләргә баргач туплыйлар. Сәфәр вакытында милләттәшләребезгә кагылышлы кызыклы фактларга юлыгалар. Әйтик, Түбән Новгород өлкәсендә яшәүче татарларның күбесе мишәрчә сөйләшә диләр. Удмуртиядә милләттәшләребезнең күбесенчә шәһәрләрдә яшәүен ачыклыйлар. 100 мең татарның 14% гына авылда тора. Оренбургта милливлекне агачка төшергән бизәкләр, шәл бәйләү кебек кәсепләрдә саклап калганнар. Шулай ук төбәк мәдрәсәләре, мәчетләре белән дан тота. Кайсы җирлектә яшәсәләр дә татарларның гореф-гадәтләре, йолалары бер үк. Бары сөйләм телендәге кайбер үзенчәлекләре белән аерылып торалар ди галимнәр. Аларда да шул сабан туе бар, шул аулак иләр үткәргәннәр, алар яңгыр боткасы, килен төшерү белән, никах белән бәйле юлалар. Аннары безнең ризыкларыбызда аларның исемнәре төрле булырга мөмкин, ләкин нигездә шул ук татар милли кухнясы инде ул. Шушы китаптагы материалларны алып карасагыз, сез инде чагыштырып карасагыз, әлеге башка китаплар белән, андагы җырлары да, андагы мифологик ышанулары да һәм башка юлалары да, алар инде халкыбызның уртак мирасы икәнен күрсәтеп торалар. Бүген Мөхәммәдия мәдрәсәсе төзекләндерүдән соң шәкертләр һәм мөгаллимнәргә үз ишекләрен ачты. Яңартылган бина буенча беренче экскурсиягә мөфти һәм мәдәни мирас объектларын саклау комитеты рәисе килде. 2 бинаны тулысынча яңартуга 200 миллион сум акча тотылган иде. Тулырак алдагы репортажда. Садык мәдрәсәсе иде. Аллаһка шөкер, ремонтладык. Ниһаять тарихи бинабызга күчтек. Мөхәммәдия мәдрәсәсен 2020 елда төзекләндерә башладылар. Аның төп бинасы һәм 20 гасыр башында аңа кушылган Сәгыйть мәдрәсәсе аяныч хәлдә иде. 2 бинада нигезеннән түбәсенә кадәр тулысынча яңартыла. Лофт дип әйтәләр хәзер модный, но оригинальный кирпичләр. Оригинальный кирпичне сакладык. 20 уку бүлмәсе, 2 лингафон кабинеты, анда махсус колакчыннар ярдәмендә Коръән, гарәп һәм инглиз телләрен өйрәнәләр. Компьютерлар, яңа җиһазлар, ишекләр янгынга каршы торырлык итеп эшләнгән. Иң мөһиме вентиляция дигән әйбер бар. Чөнки класста кеше күп булгачның һава суларга хәзердә әлхәмдүлилләh шөкер бөтен уңайлыклары булган җайда укыйлар. Уку бүлмәләре һәм коридорда әле дә буяу исе килеп тора. Мөхәммәдия мәдрәсәсе менә шушындый ачык төсләрдә эшләнелгән, шуңа күрә ул тагында зуррак, тагында киңрәк булып тоела. Иске бинадан аермалы буларак яңасында мөмкинлекләре чикле кешеләрнең мәнфәгатьләрен дә исәпкә алганнар. Мәсәлән, сыйныфларга кергәндә Брайль шрифтыннан файдаланырга мөмкин. Шулай ук киләчәктә монда лифт кую да планлаштырыла. Бер парта артында 3 кеше утыра идек. Шундый тыгыз иде. Әлбәттә, Мөхәммәдия мәдрәсәсе матурайды, яңарды. Әйне менә бу дәүләт программасы нигезендә аңа ремонтлар ясалгач, әлбәттә куанабыз. Бүген Мөхәммәдиядә 1200 шәкерт белем ала. Укыту татар һәм гарәп телләрендә алып барыла. Аллаһка шөкер, бүгенгә кадәр без татар телендә укыттык. Һәм иншалла киләчәктә дә шулай дәвам итәрбез. Сез үзегез игътибар иттегез, бөтен язулар гарәп һәм татар телендә генә мәдрәсә эшендә. Аллаһка шөкер. Без әлбәттә без канагать. Бина бик мәхәббәт, бик әйбәт бина килеп чыкты. Иншалла дәвам итәсе бар. 2 ел элек җәмәгатьчелектә биредә урнашкан Тулай торак бинасының киләчәге борчу уяткан иде. Аны кат-кат тикшерделәр, әмма тарихи әһәмияткә ия булган һәйкәлләр исемлегенә кертмәделәр. Хәзер ул мәдрәсә комплексы буларак яңартылачак һәм Тулай торак булып калачак. Формирующий объект, он тоже находится под государственной охраной, поэтому... Ул бина шәһәрнең йөзен тәшкил итә торган объект. Ул шулай ук комплекс буларак дәүләт тарафыннан саклана. Мәдрәсә ишек алдындагы объектлар буенча әлегә проектлар әзерләнә, алар раслана. Һәммәсен бу урынның архитектурасына һәм тарихи әһәмиятенә туры китереп яңартачаклар.
Ремонт өчен 200 миллион сум акча бүленгән була. Монда алып барылган эшләр турында Ураза Гаете көне Рөстәм Миңнехановка да сөйләгән иделәр. Тагын бер яңалык 2022 елда Мөхәммәдия мәдрәсәсе югары уку йорты статусын алырга тиеш. 2022 елда ул инде югары мөселман уку йорты буларак үзенең эшчәнлеген дәвам итәчәк. Анда булачак беренче баскыч ул мәдрәсә 3 еллык, һәм инде бакалавриат 4 еллык югары уку йорты. Монда төзекләндерү эшләре дәвам итәчәк, яңартылган биналарда исә дәресләр башланды. Шәкертләр чыгарылыш имтиханнарына әзерләнә. Айгөл Бәдретдинова, Гаделмин Дубаев, Яңа Гасыр каналы. Милләтләрне иҗат берләштерә. Бүген Идел буе физик тәрбия, спорт һәм туризм университетының концертлар залында иҗат аша тынычлык һәм бердәмлеккә дигән төбәкара студентлар фестиваленең гала концерты уза. Ул Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе ярдәме белән оештырыла. Чарада Татарстанның 8 югары уку йорты студентлары катнаша. Алар республикада яшәүче халыкларның милли гореф-гадәтләрен күрсәтүче концерт номерларын тәкъдим итә. Фестивальнең максаты мәдәни төрлелекне саклау һәм үстерү. Яшьләр арасында халык иҗатын популярлаштыру. Төрле милләтләрне бергә дуслаштыру, кавыштыру белән, шулай ук төрле яңа дуслар табу, бергәләшеп бию, җырлау, күңел ачу кебек әйберләргә ия. Дуслыкны күрсәтә, ничек без бергәләшеп торабыз, яшибез, безнең культурабызны матурайта. Молодежь должна знать. Яшьләр үзләренең милләтен, телен, гореф-гадәтләрен белергә тиеш. Мәсәлән, бездә чуашларда бу мәсьәлә аксый. Мин бар халыкның да үз туган телендә сөйләшүен һәм аның буыннан буынга тапшырылып калуын телим. Билин кысып буган диләр, бигрәклә уңган диләр. Бүген Казанның Суворов хәрби училищесында чыгарылыш бәйрәме узды. Хәрби оркестр уйнаган көйгә егетләр соңгы тапкыр рәт-рәт басып марш атлый. Училищены быел 65 кеше тәмамлый. Аларны котларга ата-аналары, якыннары, туганнары бөтен Россиядән җыелган. Суворовчылар бәйрәменнән Рания Абдрахманова репортажы. Өсләрендә парадлы мундир, баш киемнәре, медаль погоннар. Барысы да хәрбиләрчә. Бу чараның мәктәп линейкасы икәнлеген бары тик кыңгырау шыңы күрсәтә. Казан Суворов училищесына эләгү бик авыр. Биредә бер урынга 10 кеше дәгъва кыла. Укырга керергә теләүчеләр бөтен Россиядән җыела. 7 ел бик тиз үтте. Бер айдан соң без сдавать итәбез экзаменнарны. 25 июньдә безнең була выпускной. Противоречивые чувства, потому что... Күңелдә аңлатып булмаслык хисләр. Бер яктан ниһаять укып бетердек дип шатланам, күпме тырышлык, күпме хезмәт, иңне иңгә куеп 7 ел бергә яшәгән дуслар белән аерылышу ямансу. Әтиәниләр, әби-бабайлар күңелендә аерым бер дулкынлану, ә йөзләрендә балалары өчен горурлык хиссе. 7 лет назад Оныгым белән дә бу училищеда укыган башка егетләр белән дә шиксез горурланам. Большая гордость, то, что мой внук единственный в этом году, в этот день заканчивает Суворовское. Хәзер егетләрне алда бердәм дәүләт имтиханнары көтә. Минем уже монда 6-нчы выпуск була инде. 6-нчы чыгару. Күңелсездә булып китә, конечно, балаларга 7 ел буенда, конечно, иләштек. Һәрберсе үзебезнең бала шикелле. Түз уңайыннан бу егетләрнең һәрберсе үз алдына киләчәктә хәрби булу максатын куйган. Алдыгызда сайлау мөмкинлеге зур. Сезне Казанның танк училищесы, Новосибирск, Мәскәү гомуми гаскәрләр училищелары, Санкт-Петербург артиллерия академияләре көтә. Дәүләт имтиханнарын уңышлы тапшырып чыгуыгызны телим. 25 июньдә егетләрне әле чыгарылыш балы көтә. 7 ел элек әлеге малайлар Казанның Суворов исемендәге хәрби училище бусагасын атлап керә. Бүген инде алар ылы тормыш юлына аяк баса. Инде 3 июнь көнне үк аларның хәрби киләчәген хәл итәчәк беренче имтиханнары көтелә. Рания Абдрахманова, Наталья Мезина, Гаделмин Дубаев, Александр Лобанов, Яңа Гасыр каналы. Әлегә шундый яңалыклар иде, кичләрегез матур үтсен, исән-имин булыгыз. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Иңлек сезнең игътибарыгызга кыска гына мәгълүмат. Яңа аш бүлмәсе кирәк икән, сузмагыз, Данил Мастерга кичектереп түләү шартлары белән заказ бирегез. Бары тик май ахырына кадәр китереп бирү, фатурага кадәр менгерү һәм җыю бушлай. Аш бүлмәсенең эшле проектын мөрәҗәгать иткән көнне күрергә мөмкин. Данил Мастер, телефоны 2-167-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгыш, Бөгелмә, Баулы, Азнакайда көн болытлы урыны белән яңгыр явачак. Республикабызның кайбер районнарында
яшен яңгыр, яшен вакытында көчле җил көтелә. Температура урыны белән 32 градуска кадәр күтәрелә, төньяк-көнчыгышта көндез 26 градус җылы. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Мензелә-Мензеләйста төшкә кадәр аяз булса да, төштән соң булытлы булуы көтелә. Киләсе атнада да һава торышында әллә ни үзгәрешләр көтелми ди фаразлый синоптиклар. Төньяк-көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта көн буе аяз һәм кояшлы булачак, җил көньяктан төньяк-көнбатышка юнәлешен үзгәртүчән. Көньяк-көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә таң атканчы гына аяз була да, көндез булытлы көн көтелә. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Әлмәт, Мамадышта бераз яңгыр явачак, температура берничә градуска күтәрелә. Халык сынамышлары буенча, әгәр дә иртән үләннәрдә чак тамчылары булмаса, кич белән яңгыр явар диләр. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Благир эш дару препараты аллергия билгеләрен бетерергә ярдәм итә. Беренче симптомнар күренә башлауга ук сусыз эчәргә кирәк. Благир тимәләре авызда эри. Благир сиропы балаларга да 1 яшьтән үк аллергиядан котылырга ярдәм итә. Благир эшнең сихәте тәүлек буена җитә. Готовые квартиры в Иннополисе от 3 950 000 рублей. Заезжай и живи. Мебель и бытовая техника в подарок. Осталось меньше 30 квартир. Подробности на сайте jkunicum.ru и по телефону 556 59. Успей купить квартиру в самом инновационном городе России. Иннополистан фатир алырга телисезме? Хәзер бу мөмкин хәл. Кирдә яши башла форматындагы фатирлар 3 950 000 башлап. Ашыгыч янки квартирлар 30-дан азрак калган. Белешмәләр өчен телефон 556 59. Торак комплексның сайты jkunicum.ru. Казанда көн кояшлы булачак, 28 градуска кадәр җылы, көньяк-көнбатыштан талгын җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 743 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 42%. Җирнең магнит кыратыныч. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Санчек традицион медицинасының хәзинәсе энергия бирә, иммунитетны ныгыта, йокы сыйфатын яхшырта, хәл кертә, органлыкны бетерә. Санчек сәламәтлек һәм озын гомер чыганагы. Формлен даруханәләреннән сорагыз. Бүгенгә менә шулар. Сау булыгыз.